Салават Купре микрорайонындағы яңа мәктәп ул 182-нче лицейға 2-нче корпус итеп түзілә. Ишек алдына асфальт салып, яқтырту бағаналар куясы қалған. Іште парт орындықлар орнаштыралар. 1 сентябрьдә үк бірде 1500 бала оқу елін башлаячақ. Мәктәпке ихтияж зур болғанға, аны ярты елда түзілер. Яңа мәктәп бинасы инде эшләп килүче 182-нче лицей қаршында орнашқан. Бірде инде узған елуқ 2500 бала оқыған бұт ешіннен 2 тапқырға көбірек. Хәзір аларның бір үліші яңасына көшіп білім ала алашақ. 400 первоклассник ежегодно, как бы... Бізге бірінші сыныфқа ел сайын 400-ден артық бала келе, шуңа яңа бина түзілуін бик күттік. Элек ике сменда оқысалар бұйыл бірге қолашақ. Біз барсында мәктеп яшындагілерінің саны елдан ел артуын есеп қалып ішледік. Керек болсамында бір ярым тапқыра көбірек баланы оқытып бұла. Мы с комфортом где-то порядка 3,5-4 тысяч в одну смену размещаем. Бинаның қолданылышқа тапшырылуын әтиенелер күте, шінки орын жетмеу себепле узған ел 182-нче лицейға 178 бірінші сынып оқушысын қабыл ете алмағандар еді. Олар балаларын Салават Купре 2 микрорайонына һәм шәһәрнең башка уку йортларына йөртергә мәҗбүр булды. Танышларның менә балалары мәктәпләрдә укый, алар инде Салават 2-гә йөртәләр балаларын, Асиноваға йөртәләр, шәһәргә, Жилкаға йөртәләр, беләм инде тоже шулай. Кешеләрнең балалары инде 1-нче класска баралар бу елны, бик интеккәннәр иде. Урыннар жетмәс деп бик кайгырганнар иде. Ну, хәзер инде бүтәнәй бер урынына басты. Минем дә балам киләчәк вакытта мәктәпкә бара. Без бик бәхетле. Конечно, рәхәт. Алар менә хәзер минем балалар бу мәктәптә укыйлар, но барасылар килә хәзер яңа мәктәпкә. Уже что-то интересное, новое. Бүген яңа мәктәпләр Светлая долина торак комплексында, Рәвиз Гәриев, Нигматуллин урамнарында да төзелә. Соңгысы 107-нче гимназия 1224 балага исәпләнгән. Ул 93% хәзер. Бүген монда шәһәр мөрил Сурмет башкалада мәктәпләр җитмәү мәсьәләләре буенча киңәшмә уздырды. Для такого количества наших замечательных детишек. Казанда мәктәп яшендәге укучылар саны елдан ел арта, бу безнең өчен зур җаваплылык, шуңа яңа уку йортларын мөмкин кадәр күбрәк төзергә кирәк. Быел башкалада 4 мәктәп ачарга ниятлибез. Барсы да яшьләр күп күченә һәм йортлар күп төзелә торган микрорайоннарда урнашкан. У нас новый идет. Быел Казан мәктәпләрендә рекордлы сандагы 174 мең бала укыячак. Соңгы 10 елда гына да алар 60 меңгә арт. Чиста яйса Лениногорск халқы белән чагыштырырлык саннар бу. Казаныбыз бик тиз рәвештә, бик тиз үсеп бара, һәм инде ел саен безнең укучы саны 10 меңгә, 12 меңгә артып барабыз. Быел әйткәнемчә 174 мең баладан тагында артыграк көтәбез, күбрәк көтәбез. Шуңа күрә мәктәпләр төзелә, балалар бакчалары төзелә. Һәр бала 1 сентябрьне мәктәпләрдә башлаячак, һәр балага урын табылачак. Быел Казанда төзелә торган 4 мәктәптә уку урыннары җитмәү мәсьәләсе кискен торган урыннарда салына. Әйтик, Салават Купрендәге яңа уку йорты мәктәпкә булган ихтыяҗны әлегә тулысынча каплый. Светлая долинадагы учреждениегә башка бистәләрдән китерә алалар. Солнечный город янындагы торак комплексларда яшьләргә социаль ипотека буенча фатир күпләп бирелә. Быел анда да урын җитмәү проблемасы өлешчә хәл ителәчәк. Рузель Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.